türlü halle Bulala jiller halle Olala hemmesine Nuruna hiplep kenne Qabla ilhamlanna Yolala Bu kişiye biz әзірленмедік те, түркіміз білән шеклеу, түркімі білән репетициялар көп болды енді. Бір қиынлығы да болмады оның. Менің музыкантлар достарым көп, һәм біз аларны бүгін шақырдық. Мен туған күнім, олар әлбәттә инде туған күнің болғашына келеміз дейділер. Һәм бүгін олар ойынлар да орындарында бик тез таптық. Ильяс, Ямин музыка Ильяс белән бергә эзләп, ул татар утарына барабыз дип әйтте дә. Анда алар монда инде кичәләр уздырганнар иде менә. Группа «Щеклявок», и мы начинаем. Seni şiverem, jire-jirekim, kuraş-jirekim, sanıp kütem seni şiverem. Яңаша җырлаган җырларымны кемдер ярата, кемгәдер ул әзрәк аңлашылмый, кемдер яратып бетми. Әмма дә ләкин яраткан кешеләр бар һәм шундый кешеләр күп. Менә социаль сетьләрдә, интернетта да язган кешеләр күп. Гомумән татар булмаган кешеләр, менә рус телендә сөйләшкән инде менә Мәскәү кешеләре дә бар. Алар безнең җырларыбызны тыңлап, татар телен чиктер аңламасалар да татар җыр сәнгатен аңлыйлар, яратып тыңлыйлар. Шуңа күрә минемчә менә без башкарган җырлар алар беренчедән инде яшьләр өчен һәм татар булмаган кешеләр өчен. Менә ничектер аларга, менә безнең нинди татар җырлары бар һәм тыңлап карагыз әле дип әйтәсе килә дә. Без аны теге музыка белән әйтәбез. Минем өчен үзгәрүчеле ул беренчедән кешеләр белән танышу, музыкантлар белән танышу һәм безне менә укыткан Коробковый гаиләсе Ксения белән Алексей Владимирович алар белән танышу. Минемчә менә бу бик зур бүләк инде булды, үзгәрүчелендә булды. Һәм дә инде безнең татар телендәге җырларны, безнең менә татар халык җырларын әзрәк теге икенчеләй башкача төрле аранжировкалар белән башкару миңа да бик кызык булды менә шул. Başınızga moңнар düşse sizde bulursunuz jırşı. Oy canım, sizde bulursunuz jırşı.